Selam dostlar. Selam. Ruslan, мен сен сезесің бе? Сезем. Яңа исем айстыртып келгенім сен адашымы? Яқ енді Руслан, бейрам мұхты турында айтмақшы едім мен. Әлбәтте сезем инде Шулпан, чөнки яшьләр тукталышы атна сайын тамашачылар һәм безнең өчен шундый зур бәйрәм. Юк инде. Юк. Әлбәттә, ише тукталышы ул бәйрәм. Ләкин бүген тагын бер зур бәйрәм бар. Әлбәттә беләм инде Шулпан. Мин бар тик тапшыру башында әзрәк синең күңелеңне кытыклап аласым гына килгәне, Аблайн тапшыру башына тамашачыларны әлеге зур бәйрәм белән тәбриклисе килә, чөнки бүген чыннан да ел буе мөселманнар көтеп алган иң зур бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаете. Барыгызны да әлеге бәйрәм белән тәбриклибез. Гаиләләрегездә җылылык һәм мәхәббәт ташып торсын. Ә без башлыйбыз. Карале Шулпан, мин кичә Зөлфия белән сөйләшкән идем. Ул сиңа видеоязмаларны барларга булышасың дип әйткән иде. Әйе. Әле Илзиянең ярты монтаж эшен үз өстеңә алгансың ди. Ансы да шулай. Хәзер бит җәй минем буш вакытым күп. Әле һич юк әбе, гомергә булмаганны кичә кичтән шуларга үзең Руслан иртәгә тапшыруга сценарийны үзем язам диде. Әллә син минем шундый ярдәмчел дустым булна, мин шундый бәхетле дип әйтмәкчеме? Юк, бердә юк Шулпан, чөнки мин сине беләм. Син нидер эшлисең икән, димәк, нәрсәдер була, шуны алдан алы аңлап, котылып калу хәерлерәк. Шуңа нәрсә уйладың икән син? Юк, туктале Руслан. Мин үземнең якын дусларыма чын күңелдән ярдәм кулы суза алмыйммы? Син әллә миңа гомер ышанмыйсыңмы? Шулпан, чыннан да кешегә яхшылык эшлисең, ярдәм эшлисең кирәк, әйеме? Иң мөһиме үз эшеңне яхшылап эшләү. Ярар. Видеозма карыйбыз. Изге биләр җиреннән сезгә сәламнар юллыйбыз. Сәләттә шәйге сменалар старт алды. Форумнар чиратын Төбәк-Ара Болгар туган тел аланы башлады. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, Сәләт яшьләр үзәге һәм Татарстан Республикасы Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды ярдәме белән үткәрелүче 9-нчы Төбәк-Ара Болгар туган тел аланы Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Татарстанның төрле районнарыннан килгән 500-дән артык баланы үзенә җәлеп итте. Болгар туган тел ул нәкъ менә Рәсәйдә, әле бөтен дөньяда таралып яшәгән татар балаларын туплап, татар телен белмәгәннәрне өйрәтү, белгәннәрнең телләрен камилләштерү, татар балаларына татар элитасы итеп үстерү бу балаларны. Болгар туган тел ул яңа дуслар, яңа Болгар туган тел 2022 елы. Болгар туган тел аланы беренче тапкыр 2014 елда оештырылган һәм инде 9 ел дәвамында сәләтле балаларны берләштерә. Болгарда барлыкка килгән алан 3нче тапкыр изге биләр җирендә үткәрелде. Быел да 2 смена булып узды. Менә шушы барлык регионнардагы татар яшьләрен җыеп, аралашып, дуслык күпере булдыру. И из года в год это движение растет, набирает силы, прибывает новая молодежь, новая кровь, которая заряжается энергией тех поколений, которые проживали до нас. И это однозначно место силы, которое объединяет все поколения. Проектның максаты татар телен өйрәнүгә яшьләрнең игътибарын җәлеп итү. Ул үз эченә тарих, татар, инглиз теле, риторика, актерлык осталыгы һәм тагын бик күп үзенчәлекле остаханәләр һәм дәресләрне ала. Быел форумда ислам динен кабул ителүнең 100 еллыгына бәйле чаралар да үткәрелде. Бу очрашу бу балаларның җыелуын үткәрү ул безгә менә шул борынгылыкны, шул җирне тагын бер тапкыр үзебезнеке, безнең тарихныкы, безнең рухи дөньяның өлеше итеп кабул итүгә бик мөһим. Хәзер әйдәгез Болгар туган тел аланына балалар күзләре аша карыйк. БТТ ул көндә үткәрелә торган кабатланмас кичке чаралар, саф һава һәм җанаттармы син, спортчымы синең командаң җиңсен дип спорт ярышларында көрәшү. Искиткеч программа һәм креатив укытучылар.
сәлкешләр бөтенесе дә төрле һәм үзенчәлекле. Ләкин аларны бөтенесен бер әйбер берләштерә, аларның күзләрендә ут яна. Үзләренең эшләрендә уңган, күп кенә әйберләргә нәтиҗәләр ясаган һәм дә зур үрләр яулаган сәлкешләр итеп хис итәм аларны итеп. Бирегә катнашучыларны портфолио аша сайлап алдылар. Димәк, БТТ-га иң сәләтлеләр генә килә алды. Һәм быел да 500-дән артык бала 40 Айдаман җитәкчелеге астында 23 спикер һәм укытучы биргән 20 сәгать укыту программасы узды. Болгар туган тел. Җәйне файдалы һәм онытылмаслык итеп үткәрергә теләүчеләр өчен. Татарстанның дистәләгән районы Рәсәйнең төрле төбәкләре. Сәләт аланнары кайда гына үз эшчәнлеген алып бармый. Ә менә сәләт дөньясындагы 2022 елның иң көтелгән яңалыгы – Кырым Республикасында Сәләт Акбарс базасы ачылу. Монда без сәләтле балаларны безнең республикадан җыйдык, Кырым Республикасыннан һәм бүтән регионнардан да без балаларны җыябыз монда. Ел дәвамында монда без төрле спортсменнарны, сәләтле балаларны, яшьләрне ел дәвамында монда чакырабыз һәм җыябыз. Базаның концепциясе эшләве шундый сәләтле балаларны, сәләтле яшьләрне алып килергә. Һәм инде бу Кырым, монда бик матур табигать, монда таулар, диңгез, һәм инде менә диңгез буенда менә шундый яхшы матур база ачылды. Әлеге урында Татарстанның гына түгел, Рәсәйнең төрле регионнарыннан сәлкешләр, ягъни сәләтле балалар җыелды. Сәлкешләр үзләренә яңа дуслар таба алды һәм хәзер алар илебезнең төрле почмаклары буенча таралган. Бу сменаның, бу лагерьнең үзенчәлеге шунда, да Кырым татарлары да бик күп. Һәм минем өчен яңа тәҗрибә, бик кызыклы булды Кырым татарлары белән сөйләшеп карарга. Минемчә Кырым татар теле, ул татар теленә ошаган, ләкин анда әзрәк төрек теле дә буталган. Чөнки Төркия монда якында гына, диңгез аша гына. Шуңа күрә татарча, мәсәлән, Эрлан исемле егет белән таныштым мин, без дуслаштык. Без аның белән ул кырымча, татарча сөйләшә, мин татарча сөйләшәм. Мин аны әзрәк аңлыйм, чөнки мин мәктәптә төрек телендә укыдым. Шуңа күрә мин аны күбрәк аңлыйм. Аңлар мине аңларга инде авыррак әзрәк. Татар телен алар начаррак аңлыйлар. Я сюда попала за отличные успехи в учебе, закончив все 8 классов на отлично. И также я занимала первые места по волейболу. Поэтому у меня есть грамоты, которыми я горжусь. Сәләт Акбарс базасында беренче Сәләт җилкән аланы ачылды. Шулай ук базаның официаль ачылышы узды. Әлеге шатлыклы хәбәр белән сәләтлеләрне котларга дип Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов һәм Кырым Республикасы башлыгы Сергей Валерьевич Аксенов та килде. Бик тырыштык, менә монда яхшы шартлар булдырырга. Сәләт лагерен күрәбез, ничексез шөгыльләнәсез һәм монда ял итәргә сезнең мөмкинлегегез булсын дип тырыштык. Бик зур рәхмәт Сергей Валерьевич вам. Большое давайте поаплодируем, потому что мы прошли непростой путь. Без ел сайын Кара диңгездә ял оештырабыз безнең балаларыбыз, яшьләребез өчен. Әлегә әлбәттә андый база булганы юк иде. Ул безнең артык әйтеп тә була, Татарстанның үз артыгы хәзер бар һәм шәп инфраструктура, укыту өчен, спорт өчен барлык мәйданчыклар, барлык шартлар булдырылган һәм әлбәттә яшьләребез өчен, балаларыбыз өчен бу бик көчле мотивация булачак дип уйлыйбыз. Монда лагерь өчен әлбәттә алар үзләренең казанышларын күрсәтергә тиеш булырлар һәм сез бераз йөрсәгез, балалар белән аралашсагыз, күрәсез монда чынлап татар телле мөхит, әлбәттә татарча белмәгән Кырымнан килгән балалар да бар, Кырым татарлары монда бар, алар өйрәнәләр һәм минемчә ул бик әйбәт, көчле, сыйфатлы яңа Татарстан өчен мәйданчык булып торыр.
Моның белән әле ял тәмамланмый. Җәй буена Сәләт Акбарс базасында тагын 2 алан балаларны чакыра. Сәләт иҗат һәм Аршан. Димәк, сезнең дә әле Кара диңгез буенда ял итәргә мөмкинлегегез бар. Аңладым, Шолпан. Сен нендер челленджна катнашасың. Яки инде ел досты номинациясында. Әллән сөйләп чыгармайынды, Руслан. Минем бары тик Кырман гаете алдымнан яхшылык эшлисем, кешегә ярдәм итәсем килде, шул гына. Аңлашылды. Сен, Шолпан, беләсең, минем студент чагымны искә төшердең. Мин дә шулай ел буе укыймыйча йөреп, бөтенләй бер җиргә җыелгачтан, бөтен бергә эшләп тапшырайм сессия алдыннан. Туктале, Руслан. Син, димәк, мин ел буе яхшылык эшләмәвемне битәсем килә, шулаймы? Нә, Шолпан, уйлап кара. Мин синнән күпме әйбер сорадым. Сен миңа ярдәм итмичә һәр вакытта бәхәсләшеп, ниндидер тавыш килеп чыгып аннан. Шулай безнең җылыбыз узды. Руслан, туктале, мин аны махсус эшләдем, беләсеңме? Синең өчен, синең характерың ныгысын өчен. Син мине түзгәч, димәк, син тормышта күп нәрсәләргә түзем инде, Руслан. Әйбәт бит? Әйбәт сиңа, Шолпан, әйбәт. Әйдә менә хәр бу сүзләрне син чыгарманың түземнең әйдә видеозыма күчегел. Харибыз. Мин монда тавышны җылытып маташкан арада спектакль бетә бугайыннан да. Бу спектакльне карамыйча калырга ярамый, чөнки ул оригиналь һәм Умай лабораториясенең иҗат җимеше. Нәрсә турында сүз барганны хәзер сез үзегез аңлаячаксыз. Кәрим Тичурин театры Алъяулык Зәңгәршәл операсы премьерасы белән театраль сезонны япты. Иш пәрдәдән торган әлеге опера Умай лабораториясе эшчәнлек нәтиҗәсе. Умай татар театр тарихында беренче феминистик лаборатория булып тора һәм мәдәни тарихи истәлекләрне өйрәнүне, шулай ук төбәк тәңгәллекләрен яклауны максат итеп куя. Бүлеккә бүлеп эшләдек бу Умай лабораториясын һәм анда хатын-кызга мәдхия уку бара инде. Һәм хатын-кызның күзлегеннән чыгып карау, һәм хатын-кызга читтән карау, ничек булган татар хатын-кызлары, ничек алар узганнар шундый авырлыкларны һәм бүгенге тормышта алар ничек яшәп яталар. Монда бөтенесе дә либретто белән язылып, бөтенесе дә җырлыйлар, аерым музыкалар язылды, либреттолар язылды. Беренче операның сюжеты татар мифологиясеннән, икенчесе узган гасыр башындагы, ягъни җәдичилек чорындагы татарларның тормыш көнкүрешеннән алынган. Өченче операда исә хәзерге заманның көрәшче хатын-кызларының язмышы чагыла. Спектакль кабатланмас детальләргә, тарихи образларга, милли элементларга бик бай итеп эшләнгән. Төрле җырлар, стильләр эзләдек, кем ничек булдыра ала, теге тавышка туры китергә тырыштык. Аннан инде күбрәк күнегүләр эшләдек инде төрле ничек дип әйтим, пластик хәрәкәтләр өстендә дә эшләдек. Декорациялар хәзер күрүгезчә кимегәннән кими бара. Күбрәк артистның уйнавына, аның җырлавына, күбрәк артистка теге басым ясыйлар. Декорациялар хәзер артта кала, шуңа күрә инде әлеге операда да нәкъ шул әйберне күрергә мөмкин. Операның барлык авторлары – шагыйрәләр, драматурглар, композиторлар, хатын-кызлар. Рольләрне дә хатын-кызлар башкара. Гүзәл затларның тормыштагы ролен ассызыклау өчен ир-ат образлары да бик уңышлы кулланыла. Спектакльнең тагын бер кабатланмас үзенчәлеге һәм яңалыгы булып, драма актерларының яңа стильдә чыгыш ясау тора. Спектакль гомумән бара оркестр белән бер туктамыйча һәм һәрвакыт җырлап кына сөйләшәчәкбез, һәрберебез бер-беребез белән. Шуңа күрә бу инде безгә дә яңалык, драматик артистлыктан әз генә читкәрәк китеп торырга туры килде. Сөйләшкәндә җырлап сөйләшкәч, инде ул бөтенләй үзенчәлекле дип уйлыйм. Шуңа күрә яңаша менән халык кабул итәр. Әлбәттә, төрле фикерләр булырга тиеш, чөнки безнең өчен дә, халык өчен дә, тамашачыбыз өчен дә бу әле яңаша.
лабораториясының эшчәнлеге киләсе сезонда да дәвам итәчәк ди оештыручылар. Димәк, теләге булган һәркем премьераны үз күзләре белән күреп, мондагы музыкадан ләззәт алып кайтачак. Рәхәтләнеп, рухланып, җырлый чыктым спектакльдән һәм шундый ук музыкаль нотада тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Кызганыч, быел бәйрәм алдынан тиешенчә дәрәҗәдә яхшы кеше булып бетә алмадым бугай мин. Тагын бер-ике көн булсын инде. Шулпан. Аның барысында өлгерер өчен алданрак эшли башларга кирәк. Мәсәлән, берәр ел алдан әзерләнә башласаң, эшли башласаң бик шәп булыр иде. Безгә дә инде яшә тукталышын тагын да файдалы, тагын да мәгълүмат итеп алып барырга кирәк булган. Карале, бәлки без киләсе чыгарылышта тарих һәм физика законнарына сөйләшербез. Шулпан. Без былай да тамашачыларны безнең тапшыруны каратып ял иттерәбез. Ул яхшы түгелмени? Мәсәлән, әле алар татар яшьләре дөньясында булган актуаль яңалыклар белән танышаларны яхшылык түгелмени? Яхшылык. Шулай булгач? Ярар. Тагын бер яхшылык җыябыз бит әле. Нинди? Мин хәзер дусларны бик теләп Курчак театр фестиваленә алып баралам. Әйдә? Әйдә. Шымбай Фэс халыкара Курчак театрлары фестивале быел Казаныбызда 4-нче тапкыр узды. Бирегә Россиянең төрле төбәкләреннән 14 Курчак театры килде. Фестивальдә Беларусь Республикасы, Образцов исемендәге Мәскәү Курчак театры, Пермь, Ханты-Мансийск, Ульян, Саратов һәм башка Курчак театрлары катнашты. Бүгінгі күндә Курчак театры ул бик югары һәм бик күп кырлы сәнгать төре. Аны Казанда алай ук белмиләр. Казан тамашачылары белми. Курчак театрының бөтен төрләрен, монда мәсәлән марионетка белән спектакльләр юк, петрушкалар аз монда юк дигәндәй. Без монда мәсәлән беренче тапкыр без урамда мен шундый бүләк иттек Казанга, Казаныбызга, безгә нигә халкына, балаларга ачык формада, ачык пространствода уйнаганнар спектакльләр безнең коллегалар. Анда марионеткалар да, петрушкалар да, башка театр төрләре, Курчак театрының төрләре. Шуңа бик зур ажиотаж иде. Булды, бик күп тамашачы килде. Җәмгыятьчелектә Курчак театрының данын дәрәҗәсен күтәрү өчен менә шушы фестиваль беренче төп максаты аның шу. Һәм әлбәттә менә аралашу, кан алышу. Бер атна эчендә һәрбер театр үзенең иң яхшы чыгышларын күрсәтте. Барлыгы 18 спектакль уйналды. Алар арасында Михаил Лермонтовның Демон поэмасы, Снеговик әкияте, Шыңгыз Айтматовның Пеги пёс, бегущий краем моря повести мотивлары буенча куелган спектакльләр күрсәтелде. Встретили очень хорошо, зритель очень благодарный был, очень подходили, благодарили к нам, всем очень понравилось, даже другого актера из другого театра благодарили, думали, что он рязанец. Можно сказать, что мы приехали не за награды, мы приехали пообщаться с людьми, познакомиться с новыми людьми. Быел әлеге фестивальнең әһәмияте шунда, ачык һавада булуы һәм барлык теләүчеләр бушлай карый алуда иде.
Катнашучы театрлар яшь тамашачыны һәм аларның әти-әниләренең берсен дә битараф калдырмады. Фестиваль нәтиҗәләре буенча жюри иң яхшы спектакль, иң яхшы режиссер, иң яхшы актер, иң яхшы рәссам, спектакльнең музыкаль бизәлеше һәм фестиваль яңалыклары номинацияләре буенча җиңүчеләрне билгеләде. Шымбай Фест фестиваленең киләчәге зур булыр дип өметләнеп калабыз. Мы впервые участвуем в фестивале Шумбай Фест, и более того, мы и в Казани впервые. Нашему коллективу было невероятно приятно почувствовать настоящее гостеприимство, потому что, начиная с театра «Кукол и Киат», со всего коллектива мы ощущали заботу, внимание. Поэтому мы на свой немного суровый уральский край увозим частичку вашей теплоты, вашей такой доброты и невероятного гостеприимства. Нәрсә Шолпан, күңелең тынычландымы инде? Эй, Руслан, беләсеңме, тамашачыларга ярдәм итү шундый күңелле икән ул. Менә Шолпан, син менә шулай атна саен тамашачыларга ярдәм итәсең, кызыклы видеоязмалар белән таныштырасың, кәефләрен күтәрәсең, тапшырып барасың. Бик яхшы эш эшлисең. Алайса бит мин Зөлфиягә, Илзиягә һәм сиңа Зиләгә ярдәм иткәнмен. Ортыгын эшләп ташлаганмын, Шолпан, яхшылык бер кайчан да ул артык булмый. Яхшылык эшләсәң икән, әфәрин. Ярар инде, ярар, шаяраңна бит мин. Инде, дуслар, сезне тагын бер кат барыгызны да әлеге изге бәйрәм белән котлыйсыбыз килә. Исән имин булыгыз, бәхетләр елмаеп кына торсын. Һәм инде Шолпаннан гына яхшылык түгел, миннән дә сезгә яхшылык, сезнең өчен музыкаль видео язма. Ла илаха